Татарстан премьер-министр Алексей Песошин Қазандағы 242-ші участокта тауыш берді. Ул башта сайлау участогы қызметкерлерінен үш күнінің нешек узуы білен қызықсынды. Бюллетен білен бірге оңа білезік хам кешкі концертның программысын тапшырдылар. Бұ участокта сайлауның нешек баруын көзетушілер қораптыра, олар премьерінің тауыш беруінде диққат білен көзетті. Татарстан бойынша федераль инспектор Виктор Демидов бүгін 65-ші участокта еді. Эш көп болу себепле жұмға һәм шимбе күндерінде тауыш берерге келіп болмады дей ол. Бүгін де сайлау участогынан туп-тура ішке кетті. Татарстан президенті аппараты жетекшісі орынбасары Александр Терентьев ертен өз участогына ең бірінші болып келді. Кімге тауыш бересін, олдан хал етіп келген болса керек, ұзақ ойлап тұрмады. Аннары сайлау барышына өз бәйесін берді. Это нагрузка на комиссии, конечно. Комиссиялерге үш күн ішлерге тұр келе, оларға ауыррақ енді, әмі халыққа жайлы деп санаймын. Сәрия Сабурскайда бұйылғы сайлауны ештіру айырушада өзіншәлікле деп санаймын. Халыққа өзінің гражданлық бұрышын өтерге мүмкінліклер зур дейіл. Я считаю, что власть принадлежит народу. Мин хакимият халықнықы деп санаймын. Шуаның нинди болуы да біздің өзімізден тұра. Сайлауда Татарстанның министрлары да актив қатнаша. Сәлеметлік сақлау министрі Марат Садыков участокқа қызы һәм улы белән килгән иде. Балалары шулай ук медицина хезмәткәрләре. Алар 314-нче сайлау участогында тауыш бирде. Мы сегодня реализовали свой. Без бүген үзебезнең конституция хукукыннан файдаланып гражданлык бурычын үтәдек. Безнең мәнфәгатьләрне кайгырташак депутатларны сайладык. Хатыным командировкада иртәрәк тауыш бирген иде. Ә без балалар белән бүген килергә булдык. Республиканың урман хуҗалыгы министры үз фикрен белдерер өчен бүген Петровский бистәсендәге 270-нче участокка килдем. Аларның бүген икеләте бәйрәмде. Очень для нас такой. Безнең бүген хөнәри бәйрәмебез дә урман хуҗалыгы хезмәткәрләре көне, ә илдә җитди сәяси вакыйга. Без урман берләшмәсе вәкилләре үзебезне илнең аерылгысыз бер өлеше дип саныйбыз. Россия Дәүләт Думасы депутаты Ольга Павлова фикеренчә, ил гражданнары бүген үзләре законнарның сыйфатына йогынты ясый ала. Бу бит алар сайлаган депутатлардан тора ди ул. События очень серьезные. Бу бик җитди вакыйга. Без барыбызда илебезнең киләчәген сайлый. Парламентка актив, дәртле, билгеле кешеләр килергә тиеш. Түбән Кама шәһәре мэры Айдар Метшин үз тавышын бирү өчен теркәлгән урыны Кызыл Кизләү авылындагы сайлау участогына килде. Сайлауның 3-нче көнендә дә Түбән Кама районы халкы актив, һава торышы да әйбәт, кешеләрнең кәефләре дә күтәренке. Татарстанның Дәүләт Советы депутаты Олег Коробченко өчен сайлау гаилә бәйрәме булып чыкты. Депутатның 5 баласы бар. Сайлауга хатыны һәм 2 кызы белән килгән иде. Олег Коробченко Яршалыдагы үзе укыган мәктәптә тавыш бирде. Нужно проявить свою волю. Үземнең фикеремне белдерергә, киләчәгемә битараф булмаумны күрсәтергә килдем. Балаларым да монда. Үз гражданлык позициямны белдерүдә аларга үрнәк буласым килә. Дәүләт Советы депутаты Альмир Михеев та сайлау участогына гаиләсе белән килә. Ул Мирный бистәсендәге 129-нче мәктәптә тавыш бирде. Бюллетенне урнага аңа 8 яшьлек нәни кызы салырга ярдәм итә. Я и руководитель нашей партии. Сайлау 3 көн дәвам итсә дә, мин элеккечә соңгы бердәм сайлау көнендә тавыш бирү яклы. Спортчылар тренерларда актив. Волейбол тренеры Владимир Олекна 42-нче участокта тауыш бирде. Ул анда хатыны белән килгән. Ә фристайлчы Токиодагы олимпиадада катнашкан Ирек Ризаев үз фикерен 148-нче участокка килеп белдерде. Ул әле генә Омскидан ярышлардан кайткан участокка да велосипедында килде. Это гражданский долг. Дәүләт төзелешенә үз өлешемне кертәм дип хис итәм. Сәлам. Татар эстрадасы йолдызлары да үз фикерләрен актив белдерү яклан. Салават Фәтхетдинов гадәттәгечә 121-нче лицейда тауыш бирде. Участокка килүчеләр арасында аның иҗатын яратучылар күп иде. Тауыш биргәннән соң җырчы алар белән фотога да төште. Бүгенге көндә иң кирәкле чараларның берсе күп әйбергә җитди карамыйбыз, шаярып карыйбыз. Ничектер кемдер куркып, кемдер борчылып, кемдер ачуланып, кемдер һәр кем үз хыялы белән килә сайлауга. Мин килдем, ышаныр кешеләрем бар. Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Рөстәм Асаев сайлау участогына барып җырлап та күрсәтте. Ул башкаланың 121-нче мәктәбендәге 389-нче сайлау участогында тавыш бирә. Без тапмыслар җырладык, әйтәбез башны иеп, Россиянең һәр кешесе сайлауга барсын диеп. Рәния Абдрахманова, Алмаз Зыядинов, Вадим Илларионов, Олег Мыльников, Яңа ғасыр каналы.